Хатын-кызларга форма ирләргә караганда да ныграк килешә. Ул гәүдәне төз һәм зифа итеп күрсәтә. Бу минем фикер, кемнәрдер килешеп тә бетмәстер мөгаен. Исәнмесез, дуслар. Әйләнә тирәбездә нинди генә һөнәр ияләре юк. Сатучы, янгын сөндерүче, табиб. Бүгенге тапшыруда катнашучы ханымнарны мин кызыл китапка алып кертер идем. Аларның җәмгыять өчен куйган тырышлыгын әйтеп бетерлек түгел. Булсын, булдырып, дәвамы калсын дип эшләүчеләр алар. Иң беренче булып 82-нче кадет мәктәбендә урнашкан яшь диңгезчеләр үзәгенең методик бүлек җитәкчесе Сәлимә Якуповадан башлыйсым килә. Аны шәһәребездә белмәгән кеше юк. Яраталар, хөрмәт итәләр үзен. Benim kaderlilerim. Beni içmesem, beni geçin işik oldu. Beni içmesem, üskenlerin de var. Beni içmesem, mavatsıydı. Beni içmesem, benim belki oldu. Bana mı oğlum? Basın hanım insutta okuyanlar verirler. Siz de okursunuz, Allah verirse, insutlarda okursunuz. Basın mı? Basın ben militsiyede işleyen idim. Şu militsiya, litsiyen oşkanda, şunun istihale gitip girdiler. Tak, basın girdiler. Rusiyanın flotanın 300 yıllığı olmayından, 300 yıl tolgaç, 1996 yılını şunu bildiler. Şehirde şu bir neçe kişiye. Ansız oğlum sedef kine bir tane. Basın oğlum. Tak, Rusiya flotuna kadrlar hazırlayan için. Anne işten işi buldu hallerin, işik eybat kına şapkattın mı? Elimine bir baruda atestatsiya dokumentleri verip kayıttım. Yaş kişiler kibik geri kaytarıp jibermediler. Şuna suyunup kaytıp bir tapşırığında kayttım atestatsiya nelerini okutuşlarına atestatsiya elimiz. Hazır mene günde şehirde fizikadan astronomiyadan şehir olimpiyadaları var. Şunun jüri sastafında indim ben. Zıvanat kim geldi mi gel? İşten çıktım da mektepten. Kiş bilen meydem işten kaytkandır indi. Selim apada kirip çıkayım әлі hallerim bilip. Nindi işler bitirip verirsin sağ özün? İş көп indi ansa. İşleyen kişinin iş yarata indi. Indi mene hazır stajımda 42 yıl, 43 yıl bularga bara. Indi конечно toktap gada isep бар indi. Сәлимә Якупова укыган вакытта ук хезмәт белән спортны янәшә куя. Чаңгыда шул 5 тапкыр дөнья чемпионы исеме ала. Йөзә, җиядән ата, йөгерә, велосипедта йөри, туризм белән шөгыльләнә. Әле ул мотоцикл белән машинаны да иярлый. Гомере буе физика һәм математика укытучысы. Күп еллар елгачылар һәм диңгез лицее директор урынбасары булып хезмәт куйган. Учебно-производственный комбинат деген жерде эшледим бит башта, 14 жыл. Шунда Людмила Акимовна Дюдина коласында эшледим. Менә ул нык каты партияне шундай жетәкче иде. Шуның коласында күбәй бергәләндем мин. Мин күп бүтән организацияларны билдем шул вакытта. Бүтән шәһәр буйлап җирләрне тикшереп завуч буларак анда без завуч булып эшләдем. Аннан соң менә Калкан лицейында 1 ел эшләдем дә, Калкан лицейында ул как раз безнең УПК зданиесенә күчте Калкан лицейы. Шунда мин калдым да, аннан мине җибәрде. Менә 95 елның 1 номерлы приказы ул. 1 январда чыккан 1 номерлы приказ белән елгачылар лицей ачарга дип җибәрделәр мине. Менә 95 елның 1 январында. Кем сезнең беренче директорыгыз? Кудашов Виктор Вячеславович, ул капитан дальнего плавания, шундый югары эрудировали шундый киң билимле, тирән билимле кеше иде ул менә. Безгә бит теге башка лицейларга кебек теге сөт өсте әйбәт балалар килмәдер. Җинес хулиган ja начар укыган, шулай дип киләләр иде, без алардан кеше ясап чыгарадыр. Менә шушы уникальный уку йортын бетерделәр бит менә. Менә ул непродуманный шаг булды инде. Безнең шәһәр администрациясе тарафыннан белмәйм нигә бетерделәр аны. Кемгә кирәк булган аны бетерү, шулай дип бетерделәр. Юкка чыкты ул менә. Шулай дип. Хәзер конечно ул кадет мәктәбенә әйләнде, ләкин ул не то. Кадет мәктәбенең максатлары икенче. Безнең елгачылар лицейы бит ул аларга тирән билем бирәдер. 20 өстәмә фән бар безнең анда. Специаль фәннәр. Шуңа гына специаль. Алар керәләр Казан елга техникумына. Самара елга техникумының 3нче курсына сразу. Барып керәләр. И ondan 2 yıl okup akademilerde, Moskova Akademiyası, Nijniy Novgorod Akademiyası, Töven Novgorod Akademiyasını bitirip çıkıp, менә безнең күп бездә укыган малайлар җир шары буйлап Балтик флотында, Каспий флотында, Кара диңгез флотында хезмәт итәләр. Гражданский флотта менә
хезмәт итәләр, шулай иттереп. Әле минем бер малаем, мин физикадан олимпиадага йөртәдем. Мирзлеков Андрей дигән малай, Каспий флотында хәзер капитан 3 ранга. Константинов Дмитрий дигән малай, астрономияда физикада дәрледер. Ул менә шәһәрдә 2нче урын алып, Казанда барып 5нче урын алып кайтты. Казанда астрономияда, республиканскийда. Шул әзерләп. Шул малай, шул Константинов дима. Санкт-Петербургский ана шул военно-морской институт бетереп, шунда кирде Россиянең иң яхшы морской учебный заведениеләренең выпускникларының як китабына. Валерий шул нене бетерде, военно-морской институтны. Һәм бу шушы Дима Константинов, ул бетерде военно-морской институт радиоэлектроники имени Попова. Менә үзебезнең кадет мәктәбе директоры Илмира Хатовна белән Самарага барып кайттык әле без 2013 елында. Менә Илмира Хатовна рәхмәт, ул менә килеп Фариповага, менә килеп безнең 82нче кадет мәктәбендә диңгез эшен күтәреп җибәрде. Ул хәзер шул морской класслары белән, формалары белән, парадларда катнашалар. Конечно, менә ниләр морской галерея ачты, диңгез музее ачты. Менә Шайхаразиев Васил Гаязовка рәхмәт, ул тоже менә Севастополь белән элемтә тоталар, кайта Севастопольдан кайта да Васил Гаязович алып кайткан, анда бирәләр бизгә, безгә китереп бирә. Безнең Виктор Вячеславович Кудашев ул әйтәдер, шушы диңгез кебек зур елга буенда торып, как шул диңгез эше шунда ачмаска? Монда бит гөрләп торга тиеш. Морской безнең теге бар бит әле, набережная булырга тиеш безнең Севастопольдагы сымак. Дип әйтә торган. Менә шулай хыялланган иде. Күреп торасыз булганнан бар да була. Россия Мәгариф министрлыгының почет грамотасы, Мәгариф каршындагы казанышлары өчен күкрәк медале, шәһәрбез мэры грантлары, Сәлимә Якупованың хезмәт нәтиҗәсе. Мөгаен әле үзеңнең куйган максатларың бардыр, ни дә булса, сирең, хыялың бардыр әле. Менә ул Елгачылар лицейын ачкан чагында менә шу Кудашев Виктор Вячеславович белән хыялланган идек. Анасын дальнейшем Винер Хамидович белән дә хыялландык. Фәндис Фатихович белән дә хыялланган идек. Безнең шушы Елгачылар лицейы, Елгачылар техникумына әйләнеп, алга таба институтка да бәлки әле күтәрелербез дип хыялланган идек. Конечно. Ләкин бу булмады инде. Менә минем менә шушы 12 ел булган дәврендә, эшләгән дәврендә Елгачылар лицейның тарихи бер әйбер язасым килә. Мемуар. Булган иде шундый лицей, или бар иде шундый лицей дип. Менә 12 ел нәрсәкәйләр эшләгәнбез һәм нинди нәтиҗәләр биргән, шуны бер җумаклап бер какой-то бер хезмәт язасым килә минем. Менә әле минем 2 укучым орден мужества кавалера. Бездә бетергән, Речной лицейны бетергән 2 укучым. Мин үземне бик бәхетле саныйм, җәмәгатем белән Аллаһка шөкер тигез яшибез. Ныклы терәге 2 баласы турында аеруча горурланып сөйли. Кызы стюардесса, чит илләргә оча. Улы архитектор, шәһәребездә төзелүче яңа мәчетләр аның эшләре. Кичкене чакта пәрдә артыннан чыгып концерт кую күбе безгә таныш күренеш. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Разия апа Гайнуллина да иҗат юлын шуннан башлаган. Бүгенге көндә дә актив эш алып бара. Татар дәүләт драма театрында вокал буенча дәресләр бирә. Күңелгә минем туган як, бигрәк тә якын шул син. Кырларың өстеннән искән, җилләргә хәтле сусыйм. Үзләнәм чишмәләреңә, бетми тик сусыгына. Мин бәхетле бары тик син, бәхетле булсаң гына. Разия апа, менә язмыш безне әле күптән түгел генә сезнең белән очраштырды. Шул. Мин сезнең иҗатыгыз белән инде күптән кызыксынып килдем. Радиодан җырларыгызны
күп тапкырлар ишеттем. Мин гомер буе татар җыр сәнгате белән кызыксынып яшәгән кеше. Казанда Ямашев урамындагы китап магазиныннан моңлы җыр булып дигән Габдулла Рахимкулов иҗаты турында китап алдым. Менә бу китапны мин хәзер сезгә бүләк итәргә телим. Бик зур рәхмәт, бик зур, менә Габдулла абыйны бик яратам. Бу зур бүләк инде, бик зур рәхмәт сезгә. Алла бирсә, январь айларына шушындый китапны сезнең турыда да чыгарырга минем исәбем бар. Разия апа, менә газета, журналлардан укып мин танышканда, сезнең биографиягызның бик бай булуын күрәм. Нәҗип Җиһанов тәкъдиме белән сез консерваторияның аспирантурасын тәмамлагансыз. Үзбәкстанда консерваторияда укытучы булгансыз. Яңадан Татарстанда культура министрлыгында инспектор булып эшләгәнсез. Аннан соң Үзбәкстанда музыкаль драма театрында эшләгәнсез. Үзбәкстанның Сырдарья өлкәсендә культура министры урынбасары дәрәҗәсенә күтәрелгәнсез. Үзбәкстан дигәндә, менә беләсезме, чыннан да бу ул минем икенче туган ягым юкка гына әйтмим, чөнки анда минем газиз әтием белән әниемнең, әнкәемнең каберләре. Бик аларны сагынам, төшләрендә күрәм. Шуңа күрә бер вакыт мин Айдар абыйга шалтыраткан идем. Айдар абый, мин әйтәм, ничектер менә әниемнән нәрсәгәдер сагынам. Менә ниндидер бер җыр язарга, әнкәйләр турында ниндидер менә йөрәккә үтәрлек менә шундый бер шигырь кирәк дигән идем дә. Айдар абый мин әйтә, сеңлем киләле монда ди. Шулай иттереп, мин Айдар абыйга барып сөйләп, ничек үзем яшьлек елларым, ничек әни менә түбәдән мин егылып төшеп, нарсын 3 ел парализованный гипсовый кроватта ятып, менә шул яныма килә иде, иртәдә кичтә килә иде. Әнине шулай сөйләп, сагынып, шулай сөйләшеп утырган идек. Шулай итеп, чәйләр эчеп киттем инде. Икенче көнне миңа Айдар абый шалтырата: Разия, шигырь әзер ди. Сеңлем килеп җитте. Беләсезме, менә шундый искитәрлек менә әнием, менә әйтерсеңләр минем әнием турында гына язган ул. Менә шулай итеп ул җыр менә тиз генә шигырь булды. Кийин кимгә бирергә? Әхтәм Минибаев композитор булды. Менә 40 гына уздырдык инде, күптән түгел генә. Әхтәм абый менә шундый шигырь бармы дип анарга бирдем дә, бирдек, бардык, Айдар абый белән бергә бардык. Шулай итеп Айдар абый белән безнең эшебез бер көн эчендә менә шушы җыр бик матур ки салды инде. Газиз әнкәм ул синең, кәлсәрдәй күз яшьләрең, нур чәчәк күкләрдән уян, ак йолдыз тәл яшьләрең. Кайчак булмансыз тормышта мин эшим бозга калам, ятсам кабреңә әнкәем, үзеңдә кайным янам. Ишетам,
Разия апа, сез инде гомер буе иҗат эше белән шөгыльләнгәнсез. Бүгенге көндә дә туктарга җыенмыйсыз. Әлбәттә, кыенлыклар да бардыр, сәламәтлек тә борчый торгандыр. Әлбәттә, инде Шулай булуга карамастан, әле сез менә бу көннәрдә янып көеп, февраль айында булачак иҗади юбилей концертына әзерләнәсез. Шушы концертка үземнең яшьтәшләрем бергә укыган, Казанда бергә эшләгән, бергә концертларда катнашкан җырчы Зилә Сунгатуллина, Татарстанның һәм Россиянең Габдулла Тукай премиясының лауреаты Зилә Сунгатуллина була, Рафаэль Ильясов була, үзем бик күп ярдәм иткән искиткеч матур җырчылар. Һәм әлбәттә үземнең шәкертләрем. Мин яшьләргә ярдәм итәсем килә, чөнки хәзер үзегез беләсез бит инде яшьләргә теге профессиональ җырчы булыр өчен аларга әлбәттә укырга кирәк. Кулымнан килә микән ярдәм итәргә аларга, теге укырга, кертергә, тәкъдим итәргә аларны. Әлбәттә тәкъдим итмәсәң, алар турында сөйләмәсәң, алар турында кулларыннан тотып алып барып күрсәтмәсәң, аны нәтиҗәсе булмый. Мин уйлыйм, беләсезме, миңа язмыш бала бирмәгән, алар минем үз балаларымсымын, беләсезме, мин аларның шундый бөтенесен яратам. Менә ниндидер алар ниндидер бер хис, ана хислеге миндә тыела ул аларны күргән вакытта, беләсезме, ярдәм итәсе килә. Разия апа, мин әйткәнемчә инде әле сезнең белән якыннан танышуыма берничә ай гына. Сезне бар җирдә хөрмәт итәләр, яраталар. Сезнең видеоклипларны да бик яратып карадылар. Алга таба да сезгә әле иҗади эштә кайнап яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт. Мин тагын сездән сорыйсым килә. Менә сезнең кулыгызга алтын балык эләккән икән. Сез ул алтын балыкка нинди теләкләрегезне җиткереп, нинди үтенечегезне белдерер идегез? Иң беренче миңа гына түгел, бөтен кешегә дә ул Ходай Тәгаләдән сәламәтлек сорар идем. Мин яшьтән авырган вакытта да шулай 5 яшемнән мин җырчы булып хыялланган идем. Киләчәктә дә сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Сезнең белән шулай ук исән-сау күрешергә язсын. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Әллә иртәгә эшкә шушы формадан барасы? Юк. Һәркем үзе яраткан, үзе булдыра ала торган эштә эшләсен. Чөнки күңелеңне биреп эшләгәндә генә ниндидер уңышларга ирешеп була. Сау булыгыз.